Хайырлы иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Гүлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Медицина хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәргә әзерләнә. Ел табибы ок чәчәкләр конкурсына йомгак ясала. Хезмәт батырлары Сабан туйы түрендә Буа районы Авангард агрофирмасында узган бәйрәмнән репортаж. Тарихи ядкәрләр яңарды. Башкалабызда Татарстан истәлекле тәңкәләрдә күргәзмәсе ачылды. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Үзбәкстанга барды. Көн тәртибе буенча төп чара буларак Татарстан-Үзбәкстан эшлекле форумы уздырылды. Чара башланыр алдыннан Үз Экспо үзәк милли комплексында Татарстан сәнәгать предприятиеләре күргәзмәсе тәкъдим ителде. Форум ачылышында Рөстәм Миңнеханов Россия-Үзбәкстан мөнәсәбәтләре кысаларында эшнең мөһимлеген билгеләп үтте. Үзара хезмәттәшлек турында сөйләшү Үзбәкстан президенты Шәүкәт Мирзиев белән очрашуда дәвам итте. Хезмәттәшлек турында килешү 1993 елда ук төзелгән. Бу елларда республиканың эре предприятиеләре белән күп кенә уртак проектлар эшләнде. Үзбәкстан премьер-министры Абдулла Арипов белдерүенчә, Россия белән Үзбәкстан арасындагы мөнәсәбәтләр күтәрелеш кичерә. Сезнең җитәкчелектә Татарстан Россиянең иң уңышлы субъектларыннан берсе. Ышанам, бу визит безнең мөнәсәбәтләрне тагын да киңәйтергә юллар ача. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан вице-премьеры Сәрдар Умурзаков белән очрашты. Узган ел ике яклы товар әйләнеше 156 миллион доллардан артып киткән. Үзбәкстанның Татарстан белән хезмәттәшлеген киләчәктә дә ныгытырга теләвен билгеләп үтте. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында республикада 5500 мәдәни, мәгариф, спорт, иҗтимагый, сәяси чаралар уздырыла. Күргәзмәләр оештырыла. Шуларның 148-е туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан республика күләмендә күтәреләсе төп чаралар планына кертелгән. Аларның 37-се инде үткәрелгән. Барлык чараларны уздыруга 80 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Халыкара туган телләр көне уңаеннан уздырылган айлыкта Шырык ел Мары йыла бәйрәме, Сага алган Бәрмәнчек бакчасы фестивале, Чуаш сандугачы конкурсы да үткәрелгән. Шулай ук Изге Болгар җыены, Таба яшьләр этномузыка фестивале да оешканлык белән узган. Шунысы да мөһим, киләчәктә бәйрәм чараларын үткәргәндә коронавирус йогышы таралу куркынычын булдырмас өчен Роспотребнадзор таләпләрен тиешенчә үтәү зарур. Бөтен Россия халык санын алуны Татарстанда ничек уздырачаклар? Республика милли китапханәсендә узган пленар утырышта шул хакта фикер алыштылар. Исегезгә төшерәбез, халык санын алу июль аеннан октябрь аена күчерелде. Мәгълүмат җыю усулларын элеккечә калдырырга, исәпкә алу кәгазьләрен онлайн форматта тутырырга, стационар участокларда сораштыру уздырырга карар ителде. Анда волонтерлар консультация бирәчәк, банклардан исәпкә алу кәгазьләрен тутыруга чакыру җибәрергә планлаштырыла. Авангард агрофирмасы хезмәтчәннәре өчен традицион Сабан туйы үткәрде. Аның кысаларында язгы кыр эшләрендә югары нәтиҗәләр күрсәткән 200-гә якын алдынгыны хөрмәтләделәр. Бәйрәмдә Акбарс холдингы җитәкчелеге, шулай ук Чуашстаннан килгән кунаклар да катнашты. Алдынгылар Сабан туеннан безнең репортаж. Солью, как символ богатства. Кунакларны мәдәният хезмәткәрләре, үзешчән сәнгать осталары, милли аш-су, җырлар белән каршы алдылар. Шулай ук алар хузурына татар, чуаш, рус ишегаллары күргәзмәсе дә тәкъдим ителде. Биредә алар чүлмәк тә ватты, утын да кистеләр. Бәйрәмнең тантаналы өлешен агрофирманың генераль директоры Николай Курчаткин ачты. Буквально за короткое время были посеяны зерновые. Ел буена эшләнелгән эшкә нәтиҗә ясаганда агрофирманың төрле өлкәләрендә хезмәт куйган хезмәткәрләргә мактау грамоталары, кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Алар арасында 30 елга якын механизатор булып эшләүче Наил Гыймадов та бар. Эшләгән эшләрем өчен медальгә лаек булдым. Аллага шөкер. Бик зур рәхмәт. Шулай хөрмәт иткәннәр өчен, зур бүләкләр өчен, телевизор белән бүләкләделәр. Бик зур рәхмәт.
Тагын шулай әле яңа Jaguar комбайнында бирделәр миңа бүген. Бер артлы сәхнәгә күтәрелүче алдынгылар арасында Николай Николаев та бар. Бу хезмәтенең беренче генә бәяләнүе түгел. Бу өченче награда буланды. Барсы бар серебряный медаль. Тагын бар доблесть турт. Бу өченче золотой медаль бирделәр. Акбарс холдингының генераль директоры Иван Егоров һәм район башлыгы Рамис Мартинов кулыннан бу көнне районның һәм Чуашстанның алдынгы тербекчеләре, механизаторлары мактау кагыслары белән бер рәттән кыйммәтле бүләкләр дә алдылар. Бәйрәм мул табын артында үзешчән артистларның матур җырларын тыңлап, күңел ачып дәвам итте. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Эфирдә Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Республика сәламәтлек саклау министрлыгы каршындагы иҗтимагый совет ел табибы Ак чәчәкләр 2021 конкурсы җиңүчеләрен билгеләде. Тавыш бирүдә Татарстанда яшәүче 25 меңгә якын кеше катнашкан. Җиңүчеләрне билгеләгәндә интернет тавыш бирү нәтиҗәләре дә, жюри бәяләре дә исәпкә алынды. Конкурсның барлык номинантлары үз өлкәләрендә җиңүчеләр. Мәртәбәле жюрига иң яхшыларны сайлап алу җиңел булмады. Җиңүчеләр иртәгә 18 июньдә Казан Экспо залында Татарстан президенты һәм Россия Федерациясе сәламәтлек саклау министры катнашындагы тантанада игълан ителер дип көтелә. Россиядә COVID-19 эпидемиясын тулысынча җиңәр өчен бары тик масса күләм вакцинация ярдәм итәчәк. Бу хакта Роспотребнадзорның матбугат хезмәте хәбәр итә. COVID-19 сәламәтлек өчен куркыныч, катлаулы инфекция, инфекционистлар һәм эпидемиологлар бу эпидемияны бары тик вакцинация гына җиңә ала дип саный. Шул ук вакытта коронавируска каршы вакцинаны җәен ясап өлгерергә кирәк. Бу көзге-кышкы сезонга әзерлек чарасы булып тора. Әлеге чорда салкын тиеп яки башка инфекцияләр белән авыру очраклары Белгечләр әйтүенчә, эпидемиядан һәм пандемиядан вакцинация гына түгел, ә кыска вакыт эчендә уздырыла торган масса күләм вакцинация ярдәм итә. Булай эшләгәндә патогенга иммунитеты булган кешеләр күбәя, нәтиҗәдә вирус йоктыру чылбыры өзелә. Соңгы араларда гадәттән тыш хәлләр гел Казанның Нукса елгасы белән бәйле. Яз, көз елгалары ташып ел сайын салмышы торак йортларының ишегалларын су баса. Канализация куюсыннан агызылган су агып Большие Клыки бистәсендә яшәүчеләр пычрак судан интегә. Дөрес, күпер төзелгәннән соң су ташу мәсьәләсе өлешчә хәл ителде, әмма экология хезмәткәрләренә тагын эш чыкты. Нинди эш һәм ул ничек хәл ителәчәк? Безнең махсус репортаж. Она превратилась в помойную яму. Күргәнегезчә, әлеге видео мөрәҗәгать социаль челтәрләрдән алынган. Царицыны бистәсе янында Ноксы елгасы яры шушындый хәлдә дип хәбәр итә табигать торышына битараф булмаган халык. Ә бит кайчан гына биредә балалар су кыена, балык тота иде, ә хәзер ул чүплек чокырына әверелгән. Үз күзләрең белән барып күргәч, Ноксы елгасындагы хәлнең тагын да аянычрак икәнен аңлыйсың. Бу суны чиста дип әйтергә теләйләнми, елганың кайбер урыннарында әнә шушындый аркылы турбалар да бар. Чүп шарның нинди генә юк, хәтта машина покрышкаларына кадәр аунап ята. Әмма ни гаҗәп, елганың әле җаны исән. Матур күлмәкле үрдәкләр дә йөзеп йөри, су кыңгызлары да үзләрен елга хуҗалары кебек хис итә. Ләкин озакка микән? Бу сорауны без Татарстан Республикасы экология һәм табигый байлыклар министрлыгына юлладык. Татарстан Республикасы экология һәм табигый байлыклар министрлыгы белгечләре Ноксы елгасын пычрату белән бәйле административ тикшерү башлый. Урынга барып, суның пычрануы белән бәйле сәбәпләрне өйрәнеп, тиешле чаралар күреләчәк. Экологлар бу проблеманы әлбәттә тикшерер. Ноксы елгасы да чистарыр. Тик озаккамы? Елга буенда чүплек үзеннән үзе барлыкка килми. Казанлылар үзләре яши торган урыннарда чүпләмәскә өйрәнмәсә, вәзгыять үзгәрми. Мөршидә Җиһан, Булат Шакиев, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары. Табигатьтә ачык һавада учак ягарга, шашлык кыздырырга ярамый. Татарстанда урманнарга керү тыелды. Бу янгын куркынычының югары дәрәҗәдә булуына бәйле. Урман массивларында тәүлек буе кизү тору һәм патрульләр оештырылды. Сүз уңаеннан янгыннарның 90% ут белән саксыз эш итү һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү нәтиҗәсендә килеп чыга. Әгәр урманнарда, тугай болыннарда янгын чыгуын күрсәгез, кичекмәстән экранда күрсәтелгән номерларга шалтыратыгыз. Махсус режим 21 көн дәвам итә.
Республикада җилә культураларын үсемлек шималын әзерләүне, эшкәртүне үстерү турында юл картасы имзаланды. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы хәбәр иткәнчә, проектны Татарстан Республикасында авыл хуҗалыгы кооперациясын үстерү буенча компетенцияләр үзәге гамәлгә ашыра. Алар проектка актив авыл халкын җәлеп итә, бизнес-планнар әзерләүдә эшкуарларга булыша. Чаралар кысаларында үсемлек шималын үстерү, әзерләү һәм эшкәртү буенча республика программасы эшләнә. Юл картасы Татарстан җитештерүчеләренә заемнар, кредит гарантия, лизинг ярдәм алганда өстенлеккә ия булу мөмкинлеге бирә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфон Хайрия җәмгыяте белән берлектә уртак проектны дәвам итә. Сезнең ярдәм белән без бергәләп каты авыру балаларны дәваларга һәм тернәкләндерергә булышабыз. Бүген Казаннан 6 яшьлек Варя Василованың авыру тарихына тукталырбыз. Сабый балалар церебраль параличыннан интегә. Авыруы көчәеп китмәсен өчен аңа инвалид коляскасы кирәк. Тик гаиләнең коляска сатып алуга акчасы җитми. Тулырак алдагы язмада. Беднягу ему было 6 яшьлек Варя инде укый, соннар һәм алфавитны өйрәнә. Киләсе елда мәктәпкә барырга җыена. Тик менә төз утырырга, карандашны туры тотырга кыен. Шулай да кыз тырыша. Сабый церебраль параличтан интегә. Варя у нас поползла в 10 месяцев. Варя 10 ай эчендә үрмәли башлады. Бу җитлекми туган бала өчен ярый иде. Тик соңыннан физик үсешендә тоткарлыклар килеп чыкты. Шул чакта балага куркыныч диагноз куйдылар. Васильевлар гаиләсе өчен һәр көн тернәкләнүгә авыр юл. Варя белән төрле белгечләр дә әти-әнистә шөгыльләнә, тотынып та йөри. Тик йөрү авырлык белән бирелә. Коляскасы да бик җайсыз, аны күтәрү авыр. Бала озак утыра алмый, уңайсыз. Махсус инвалид коляскасы кирәк. Әгәр күнегүләргә соңга кала башласак, мин такси чакыртам. Тик кайчакта коляска машинага сыймый. Өстәвенә ул бик авыр. Шәһәр буйлап йөргәндә мин аны күтәрә алмыйм. Безнең шәһәрдә башкычлар күп бит. Варяда коляскада 20 килограмм авырлыкта. Благодаря данному креслу ребенку будет комфортно и безопасно сидеть. Махсус коляска балага уңайлы, иминлеге өчендә җайлы булачак. Гәүдәсе тиешенчә утырырга тиеш. Бу буыннар үсешендә тайпылышлар булмас өчен кирәк. Гаиләгә без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. Коляска сатып алу өчен барлыгы 310,500 сумга якын акча кирәк. 55-42 номерына дети сүзен язып, SMS җибәрергә мөмкин. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр өчен тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Валентина Васильева, Ләлә Зайнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил каршындагы хукукый белемнәр мәктәбе проекты гамәлдә. Ул 2020 елдан башлап 18 яшьтән өлкәнрәк инвалидлар һәм инвалид балаларның ата-аналары Бөтен Россия оешмасы ярдәме белән тормышка ашырыла. Проект түләүсез юридик ярдәм күрсәтүне һәм гражданнарны хукукый агарту эшен үз эченә ала. Дөрес, 18 июньдә көндезге сәгать 11-дә видео элемтә аша уза. Заман шартларын исәпкә алып, башкалабызда транспорт юлларына үзгәрешләр кертелә. Шәһәр үзәгендә велосипед юлы полосасы барлыкка киләчәк. Тулырак алдагы язмада. Казанда Зур Кызыл урамы буйлап 2 чакрым озынлыктагы велосипед юлы полосасын төзүне дәвам итәргә планлаштыралар. Ул Кремль яр буе һәм Батурин урамындагы гамәлдәге велосипед юлларын таштыра. Юлның киңлеге 2,5 метр була. Хәзер Казанда велосипед юлларының гомуми озынлыгы 12 чакрым. Аны 75 чакрымга җиткерү күздә тотыла. Находить в соответствии с требованиями ГИБДД. Казанның иске үзәк өлеше велосипедлар, автомобильләр барлыкка килгәнчә үк формалашкан. Шуңа күрә ЮХИДИ таләпләре нигезендә велосипедта йөрүне куркынычсыз оештыру мөмкинлеген табу җиңел түгел. Шулай да без җаен табабыз. Барлык яңа юллар велосипед хәрәкәте таләпләрен исәпкә алып проектлана. Юл өстәмә светофорлар, шулай кагыйдә билгеләр белән җиһазландырыла. Очень опасно по велодорожкам ездить. Мне иногда по тротуарам легче ездить, чем по велодорожкам. Сейчас так много дорожек уже сделали. Если еще сделать, еще лучше будет. Это к лучшему, хорошо, что велодорожки есть. Барлык шәһәр өчен велосистема концепциясе эшләнгән инде. Ул торак комплексларына да кагыла. Иң элек аларның гамәлдәге велосипед юллары белән бәйләнешен арттыралар. Яңа таләпләр буенча бер подъездга велосипедлар кую өчен кимендә 5 урын булырга тиеш. Харис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Татарстан яңалыклары.
18 июньнән 20 июньгә кадәр Петреч районында Әлбәдән хәрби уеннары уза. Фестиваль Советлар Союзы герое Петр Гавриловның кеше ватанында үткәрелә. Аның туган авылында Брест крепостенең хәрби вакыйгаларын реконструкцияләү эшләре бара. Масштаблы чара өчен Брест крепостенең декорацияләре төзелгән. 30 берәмлек хәрби техника һәм авиация китерелгән. Сугыш еллары биюләре, кыр кухнясы, десантчылар, парашютчылар чыгышлары була. Ачык һавада музей эшләячәк. Фестиваль кунаклары өчен 100 шатырга кемпинг оештырыла. Хәрби уеннарга баручылар өчен автобуслар бирелә, рейслар Көнчыгыш вокзалыннан иртәнге сәгать 9-да кузгала. Казанда нумизматларның айрым игътибарын җәлеп итәчәк күргәзмә ачылды. Ул Бауман урамында ачык һавада Татарстан истәлекле тәңкәләрдә экспозициясе. Сирәк тәңкәләр республиканың Милли банкы тарихында беренче тапкыр тәкъдим ителә. Дөрес, алар фотосурәтләрдә генә куелган. Зур рәсемнәрдә танылган ватандашларның йөзләрен, республиканың истәлекле урыннарын, үзенчәлекле тәңкәләрнең айрым детальләрен карарга мөмкин. Бу Татарстан сүрәтләре төшерелгән беренче истәлекле тәңкәләрнең берсе. Икенче ягында Казан Кремле. Көмеш иш тәңкә 1996 елда чыгарылган. 20 мең данада чыгарылса да, мондый тәңкәне хәзер нумизматлар коллекцияләрендә генә табарга була. Ә менә бу тәңкә Габдулла Тукайның тууына 130 ел тулу уңаеннан әзерләнгән. Тәңкә Россиянең бөек шәхесләре сериясендә чыкты. В новейшей истории Банк России выпустил более 20 монет, которые посвящены Республике Татарстан. Күргәзмәгә куелган төрле истәлек тәңкәләре Татарстанның тарихи архитектура һәйкәлләренә, аерым шәхесләргә истәлекле матур урыннарына багышланган. Тәңкәләрдә тарихи елъязма чагыла. Казанның 1000 еллыгы, футбол, спортның су төрләре буенча дөнья чемпионатлары күренешләре, Бауман урамындагы 22 фото-реверс. Истәлекле урыннарны, вакыйгаларны җентекләп карарга мөмкин. 2017 елның иң мөһим вакыйгаларының берсе 200 һәм 2000 сумлык яңа банкнотлар чыгару булды. Ул чакта тавыш бирүдә Казанда катнашты. Бу вакыйгага да тәңкәләр коелган. Коллекциядә иң зурларының берсе 1 килограммлы чиста көмештән ясалганы, 100 сумлык шундый тәңкәләр чыгарылган. Ә менә иң кыйммәтле тәңкәнең авырлыгы 1 килограмм. Ул бары алтыннан гына тора. Аны 2013 елда чыгарганнар. Казандагы Бөтендөнья универсиадасы спорт төрләренә багышланганнар. Монета, посвященная древнему городу Болгар, выпущенная в рамках серии «Тысячелетие Казани». Борынгы Болгар шәһәре сүрәте төшерелгән тәңкәләр дә игътибарны үзләренә җәлеп итәләр. Шәһәрнең Җәмигъ мәчете сүрәте дә кызыклы гына. Истәлекле тәңкәләр чыгару дәвам итә. Инде киләсе елда ук Зөя һәм Казан хезмәт батырлыгы шәһәре рәсемнәре төшерелгән кыйммәтле тәңкәләр коячаклар. Ания Габадуллина, Полина Лисина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. 19 июньдә киләсе шимбәдә Татарстанда яшәүчеләр Мари халкының Симык милли бәйрәмендә катнаша ала. Ул Актаныш районында уза. Матбугат конференциясендә республикабызның башка якындагы бәйрәмнәре турында да сөйләделәр. Якын арада республика халкы традицион мәдәниятнең тагын берничә бәйрәмен карый ала. Булар мордваларның Балтай, утмуртларның Гронбуттон, чуашларның Уяв һәм Петрау Крәшен мәдәнияте бәйрәмнәре. Аларның һәрберсе уңыш бәйрәмен хәтерләтә. Һәр халыкның милли үзенчәлекләрен, гореф-гадәтләрен чагылдыра. Быел бәйрәмнәр онлайн һәм офлайн форматларда уза. Анда кунаклар һәр мәдәниятнең үзенчәлекләре белән таныша. Иҗади коллективларның чыгышларын карый, күргәзмәләр һәм мастер-класслар белән таныша ала. Заманча шартларда гореф-гадәтләребез юкка чыга бара, халкыбыз тарихи чыганакларын, милли йолаларны саклап, буыннан буынга тапшырып килгән. Бүгенге көндә музейларның әһәмияте аеруча зур. Татар дәүләт филармониясе музее белән хәбәрчебез Ләлә Зәйнуллина танышып кайтты. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе музее 1997 елда 60 еллык юбилей уңаеннан оеша. Ул Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Илхам Шакировның хәйр фатихасы белән ачыла. Филармония ул вакытта Казан шәһәренең Гоголь урамы 4-нче йортында эшләп киләдер. Шушы бүлмәдә филармонияның сәнгать җитәкчесе Илхам Гыйлметдин улы Шакиров та, аның эш бүлмәсе дә шушы музей бүлмәсендә иде. Музейның теләкләр, тәкъдимнәр китабы да нәкъ менә аның сүзләр белән башланып китә.
татар артистлары каягына барып чыгыш ясамаганнар. Ул шахталарга дисеңме, тайгыларга менә 1972 елда Донбасс шахтерлары тарафыннан анарга бүләк ителгән каска. Филармония музее шушы еллар эчендә концерт оешмасы тарихын яктырта алырлык бай мәгълүмат туплаган. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Айрат Арслановның шәхси әйберләре. Заманында ул тыңлаган менә шушы радиолы һәм дә инде аның башкаруында язылган пластинкалар. Аның турында чыккан китаплар да бездә урын алган. Аның берсе менә сүз тәме һәм инде аннан соң чыккан китабы Айрат Арсланов истәлекләр шулай ук тагын да тулыландырылган. Аның концерт костюмы. Рәмзи Гарифуллин дигән фокуслар остасы менә шушы костюмын үзе теккән костюм инде ул. Татарстанның халык артисткасы Хәмдүнә Патимиргалиеваның да күлмәкләре безнең музеебызда урын алды. Музейда күренекле артистларыбызның кул җылысын саклаган гармоннар төп урынны алып тора. Иң борынгыларыннан Мустафа Салахетдиновның концерт гармоннары, Рөстәм Вәлиев виртуоз баянчыларның берсе, Рөстәм Вәлиевның менә түбәтәе һәм концерт гармоны. Төрле кичкенә гармоннарда уйнаучы Люция Камалованың аккордеоны да бездә урын алган. Башка музейлардан айырмалы буларак, биредә экспонатларны тотып карарга да мөмкин. Менә шундый тартмачыкларда алар сакланалар. Мәсәлән, монда урын алган Усман Әлмиевның түбәтәе, аның концерт костюмының менә бу каптырмалары дип әйтик инде. Шулай ук Әлфия Галимованың менә бизәнү әйберләре дә урын алган менә. Дәүләт симфоник оркестры тарихына караган экспозициядә бай иштәлекле. Татар дәүләт симфоник оркестры дирижеры Натан Рахлинның шәхси әйберләре дә бар. Натан Григорьевич Рахлинның дирижер таякчыгы. Биредә күренекле композитор Александр Сергеевич Ключеревның үзенең шәхси коллекциясеннән да экспонатлар саклана. Ул да булса аның патефоны. Музей эшчәнлеге филармония тарихына бәйле документларны туплау белән бер рәттән төрле елларда эшләп киткән артистлар аларның туганнары белән элемтәдә торып иҗатына багышланган очрашуларда уздыра. Габдулла Тукайга багышланган әдәби-музыкаль кичәләр ел саен зурлап билгеләп үтелә. Легендар җырчылар Әлфия Абзалова, Илһам Шакировның туган көннәрен һәр елны филармониядә уздыру матур традицияга әйләнеп бара. Филармония фойесе диварларында тамашачы мәхәббәтен яулаган сәнгать осталарының фотопортретлар тизмәсе урын алган. Бүгенге көндә аларга QR-кодлар урнаштырылган. Шул рәвешле бу шәхесләр турында татар-рус телендә язылган мәгълүматны табып була. Ләлә Зайнуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Гөлназ Ибраһимова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.